Ошы көндерде Ишембай районының Әрмет ауылында туып үтіп, бүгінгі күнде Салауат қаласы эргәһендә урынлашкан Желанный касабаһында яшәгән Езнәбез Гаяз Газиз улы Рәхимов матур юбилейын 70 яшын билдәләй дип башлана редакциягә килгән беренче хат юлдары. Ир-егеттең яшен һорамайдар, күрһәткән эшен һанайдар дигәндәй Гаяз Езнәбезнең тормышын тырыш, намыслы хезмәт аша яулаган казанышлары. Какшамас абруе, ихтыяр көсе бидәй. Гомере буе Салават Оргсинтез асык акционерлар җәмгыятендә оператор булып эшләне. Апайыбыз Рәүя Исламетдин кызы менән бер ул һәм бер кыз үстереп аякка бастырдылар. Әлеге көндә улы Рафаэль, кызлары Рима тормыш корып үҙаллы яшәйдәр. Кызганыска каршы Рәүя апайыбыз бынан 13 ел элек якты дөньялардан китеп барды. Иңдәренә төшкән кайгынан Езнәбез бирешмәне. Өй йылыгын һүндермәенчә дөнья көтә. Кулдарынан килмәгән эше юк Езнәбезнең. Баксаһында ниндәй генә еләк емеш үтмәй. Яй көндәрендә баксаһы шау сәскәгә күмелә. Гаяз Езнәбез тугандарының да кадерен белеп тора. Якындарына һәр вакыт ишеге асык уның. Шылтыратып хәл белешә. Бүген без һиңә карайбыз да, хукланып бетә алмайбыз. Бер кешесенә шул тиклем күп яхшы сыйфаттар һыйган. Акыл, мөләйемлелек, изгелек, шаянлык, саф күңел. Бер караштан кешене ылыктыра алырлык халәткә әйәһең. Һәр вакыт шулай булып кал. Көндәрең бүләктәргә, куаныстарга, бәхеткә тулы булһын Езнә. Вакыт әлбиттә аяусыз, әмма үткән елдар өчен кайгырма. Яздар килә лә китә, кешенең эшләгән эше кала. Дөньяның бар матурлыгын, кояш нурларының иң яктыһын, сәламәтлектең ыныклыһын, гомерләрнең озынын, бәхеттең сикһеҙен теләйбез һиңә. Тугандарыңа терәк таяныс булып, шатлык куаныстарга төренеп, бәхетле имен тормышта озак яшәргә насыйп итһен Ходай. Көндәрең кояшлы, төндәрең йондызлы, таңдарың тыныс булһын. Тормыш юлың һәр вакыт балкып торһын. Ягымлы шат булһын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык менән бер кайгыһыҙ үтһен гомерең. Зур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә. Көндәреңде шатлык биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр. Ошо бәхет ситләп үтмәһен дип, иң изге теләктәрен юллай Кырмаскалы районының Ибраһим ауылында яшәүсе балдыҙығыҙ Нурия, кияүегеҙ Фәнүр. Sal sesin kurhengde uftanıma Yat dilele gide ömür şulayıde Uftanıma, uftanıma, uftanıma Yat dilele gide ömür şulayıde Uftanıma, uftanıma, Tanıma bittiğine Bulguduğan ömrün Oynap gülüp güne udmağan Kine nasip bulğan Akbehi dur şatlık Yaktı künele bit udmağan Kine nasip bulğan akbehi dur şatlık Yaktı künele bit udmağan
жаныма